Рамадандың һуңгы көнен ай дәвамында урада тотучылар рухи тадарыну, күңел күтәренкелеге менән каршыланы. Республиканың барлык мәсет мәхәлләләрендә байрам намазлары укылды. Урада гаете бүген дә дәвам итә. Байрамда олыларды кадерләү, арвахтар рухына дуга кылу, туган тумысаларды табынга сакыруда күркәм йолаларның береһе. Каланың Тәкъва мәсҗидендә лә байрам намазы. Диндардар намазлык түшәп иман йортының урамына гыйбадат кылырга йыелды. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Дугалар укылды, хәйр садакалар таратылды. Иман йортында милләттәргә бүленеш юк. Башкортстанның мөһим рухи һәм мәдәни байлыгы дингә тигез караш булдырылган. Мусулмандар бар ердә лә бергә һәм бердәм. Сибайдар да дини байрамнарны бөтә гаиләләре менән көтеп ала, каршылай. Мусулмандарды урада гаете менән котлап, кала хакимияте башлыгы Рөстәм Абзалов изге теләкләрен yetkерде. Иман иң элек һәр кемнең күңелендә. Минеңсә, уны ниндәйдер тышкы милләтләр менән күрәтергә ынтылу талап ителмәй. Республикабызда мусульман, христиан һәм башка конфессиялар вәкилләре тату яшәй, бер-берен ихтирам итә. Шуңа ла безнең милләт ара, дин ара мөнәсәбәтләрдә талаш тартыш юк. Кала мусульмандарының әүдемлеге ихтирамга лайык. Изге ай барышында мусулмандар ашһудан тыелып торды, урада тотты. Ул быел 20 сәгать дәвам итте. Урада тотудың мәгънәһе, файдаһы зур. Ашһудан тыелу бер, иң мөһиме насар уйдардан арыну. Быелгы урада еңел үтте. Һава торышы өҫө булуга карамастан, фарыз гамәлләрде башкару авырлык тудырманы ди мусулмандар. Бүгенге көндә бик зур байрам. Котлы булган байрамнар. Бик күп балалар килгән, олылар килгәннәр, бик шатланып, күңелләр шатланып, кавым шатланып йөрибез. Хәерле көннәр булган. Илләр имен торган, һава саф булган. Бөтәбезгә бәхет шатлыктар булган. Рәхмәт һеҙгә. Байрам менән котлайм бөтәбезне. Әлхәмдүлилләһ, уразалар гына һәйбәт итте. Авыррак булла түдәргә туры килде. Шул өчен һәр бер кешегә түземлек, сабырлык булырга тиеш бит инде. Буна катып та көне ай буен сабырда тотты, мен үзе мадракта талмайрак калдым инде. Әлхәмдүлилләһ, уразаларга кабул иткән барлык мусламаннарга исәнлек, хаулык, бәхет, шатлык теләйм. Ике малайыбыз менән бит урада тоттык. Урада кабул булган. Гаиләбез белән Һәйбәт кәефтә бит. Нимә бирә урада тоту һәм? Күңел тыныслыгы. Еңеллек. Булай еңел тоттык инде. Әлхәмдулилла, менә быелгы Рамаданнан урада һалап үтеп китте. Ай буена урада тоттык инде. Тәрәвих намазына йөренек. Әлхәмдулилла, бөтә әле һәйбәт булды. Бүген зур байрам. Куанып, шатланып, менә намазга килдек. Намаз укып, әле кайтып барабыз әле. Һәммәһен әле хаулык тирәйбез. Урада тотканнарга котлайбыз бөтәһендә. Тотмаганнарга киләсәктә урадалар тотып, иманга килһендәр дип теләйбез инде, Алла бирһә. Шул инде бөтен теләк. Быелгы байрамдың үҙенсәлеге кескәйҙәр өсөндә уйындар, конкурстарның үткәрелеүе. Балаларда әҙәп, әхлак тәрбиәләү, рухи ҡиммәттәргә ихтирам уятыу йәһәтенән был саралар ҙур әһәмиәткә эйә. Рамадан айында башҡарылған һәр изге эшкә кәмендә 10 тапҡыр сауап яҙылһа, урада тотоу мосолмандарға күңел тыныслығы, рух ныҡлығы өҫтәй. Урада гаете ғәҙәттә байрам ашын ауыҙ итеү менән тамамлана. Был юлы ла Алла йорто ихатаһында ҡунаҡтар тәмле былауҙан ауыҙ итте. Урада байрам кесәннәгә тиклем дауам итә. Был ваҡытта халыҡ бер-береһенә ҡунаҡҡа йөрөшөп, бүләктәр тарата. Ә инде теүәл 70 көндән бөтә донъя мосолмандары Ҡорбан байрамын билдәләйәсәк. Ул быйыл 12 августҡа тура килә.